Бу көннәрдә Габдулла Кәриев исемендәге Казан яшь тамашачы театрында икенче премьера, Озын озак балачак дигән спектакль тәкъдим ителде. Татар-башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәримнең әлеге повестен махсус Уфадан чакырылган режиссер Илсур Казакбаев сәхнәләштерде. Премьерадан безнең репортаж. Озын-озак балачак повесте Мостай Кәримнең автобиографик әсәре. Анда автор, Кендек кушаматлы төп герой, егерменче гасырның егерменче елларына туры килгән балачагын, сугыш чорын һәм сугыштан соңгы елларын бәян итә. Спектакльнең иҗат командасында, нигездә, уфалылар. Режиссер Илсур Казакбаев, рәссам куючысы Альберт Нестеров, хореограф Ольга Даукаева, композитор Мәгүлә Мизинова һәм Әлмәт рәссамы Илшат Сәяхов. Алар бергәләп әлеге классик әсәрне бөтенләй яңа, гадәти булмаган яктан ача. Ну, идеяһы Муса Кәримнең был әҫәре Озындак баласак әҫәренең идеяһы дип әйтәйем. Минеңсә инде без постановочный группа менән эшләгәндә ул иң беренче кешелек кешене ярату, ысынлап та кеше буларак уны уның ниндәйдер серен, ниндәйдер могҗизәһен асырга уның иң башлап ибәргән автор һүҙенән шулай итеп был темаһы бирелә инде. Мостай Кәрим бер һүҙ менән әйткәндә кешене ярата. Спектакльнең төп роле Кендекне Кариев театры артисты Булат Гатауллин башкара. Аның белән беррәттән театрның башка артистлары да яңа төрле куелышлы спектакльдә катнашып, үз фикерләре белән уртаклаштылар. Җиңел әсәрләр булмый, шуңа күрә дә без инде менә Мостай Кәримнең Озын-озак балачак дигән әйберен алдык. Бик авыр булды, тик безгә бик режиссер бөтен нәрсәне аңлатты, шуңа күрә дә без кыенлыклар күрмәдек. Монда тулысынча режиссерга тупланып, аңа ышанып, аңа бирелеп эшләргә кирәк иде. Спектакль геройларында Мостай Кәрим үзе ачыла. Инсценировка, әсәр кебек үк хронологиягә корылмаган. Максатларымның берсе, балалар һәм аларның әти-әниләренә кызык булган спектакль кую. Ун-унике яшьтәге балалар тормышның төп төшенчәләрен инде аңлыйлар. Әлеге әсәр балаларны кешедә, Кешене күрергә өйрәтә. Мәхәббәттә үскән бала башкаларга карата мәрхәмәтле, гафу итә, башкаларны аңлый белә, ә бу үз чиратында тыныч, имин дөнья асылыдыр. Әлеге катлаулы текстның фәлсәфәсе шул яктан ачыла, ди режиссер Илсур Казакбаев. Спектакльгә әзерлек унынчы августтан башланды. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, әлеге куелыш республикаара тандем Культура малой Родины, Кече Ватан мәдәнияте федераль программасы кысаларында башкарылды. Ике театр арасында дуслык күпере салынды дип уйлыйм. Илсур Казакбаевны без үзебезнең театрга спектакль куярга чакырдык һәм Озын озак балачак исемле повесте буенча ул менә премьерасын эшләде. Миңа калса, бу бик кирәкле иҗади акт дип саныйм мин, чөнки безне Мостай Кәрим ике ике җөмһүриятне берләштергән автор һәм үзенчәлекле ике яңа спектакль килеп туды. Чулпан Әмири, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.